Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә сезне мин Әҗзә Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга матур, файдалы көн теләп калабыз. Бүген без студиябызда Самарадан кунаклар кабул итәбез. Таныш булыгыз, күп санлы конкурслар һәм фестивальләр лауреаты оста гармунчы Мидхәт Әминов һәм Заман татар фольклор балалар ансамбль җитәкчесе Вәсимә Фәрдиева. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Исәнмесез. Вәсимә, менә узган ел сезнең ансамбль өчен үтә дә уңышлы булган икән. Кайсы казанышларыгыз турында аеруча мактанып, горурланып сөйли аласыз? Казанышыбыз ул безнең региональ особенностьларын сохранить итү, безнең фольклорыбызны, безнең выездлар в экспедиция, әби бабаларның саклап җырларын, биюләрен, уеннарын, киемнәрен саклап калу иң зур. Шул иң мөһим безгә нинди сүз әле дидегез? Казаныш дидем, Казаныш. Менә Казанча матур иттереп сез литература сөйләшәсез. Безнең авылда бит инде менә мин авылның Камышлы районының Самар өлкәсенең безнең иң зур авыл татар авылы Самар өлкәсендә. Шунда без мишәрләр торабыз. Вот безнең авыл именно мишәрләр. И без русчалы татарчалы сөйлибез инде. Бик матур сөйлисез. Мидхәт абыйны. Чын күңелдән дип әйтергә кирәкме? Мидхәт абыйны менә Самар өлкәсенең иң талантлы, иң оста гармончысы дип әйтәләр. Дөрес. Гармонга тартылуыгыз да бик кызыклы булган икән бит сезнең. Авыл клубына тәрәзә аркылы кирип, сәхнә форточкаша тәрәзәләр ачылмаганда әлеме кирип, кашып кына уйнарга өйрәнгәнсез дидерсезме бу? Мин зур семьяда инде туып үстем. 5-нче безнең 7 бала. Вот. Минем бабам оста гармончы булган. Талянка, лекебетин бер гармон, талянка. Вот. Мин әле хәтеремдә талянкасына басып, кайшына тынып тора идем. Авылыбызда 1-4 семьяда гына гармон бар иде леке. Юклык бит инде. Вот. Бара идем, мына тартылам гармонга, унысы килә. Худайдан бирелгәндер инде ул, мына бит. Киләм, биреп торыгыз әле, уйнап торыгыз әле дип, шулай ялынып сорый идең, бирүче юк. Берсе дә бирмәйде. Аннары хәтердә клубка җыелыш була иде, кызлар бийләр иде, анда гармон бар иде. Ул гармонны мин киндез барып, һәр вакыт тәрәзәдән карап кайтайым, сәхнәдә тора ул гармон, кара төстә. Анда форточка бар. Анда элекке бит 4 кадакта гына иде ул. Ул кадакны бит мин алмалай, беләм ничек тартып алырга икән. Пласка алып салып барам, киндез, обед вакытында, выходнойларда беләм, что анда кеше юк. Шуны тартып алам да, шу форточкадан кирә идем. Бер үзем клубта утырам, гармон. Бер үземә гармон. Аны мин ала идем. Нишләп сәхнәдә матур гына уйнарга да, чыгып качырга. Мин аны алып, сәхнәнең астына төшеп, андагы навозны күрсәгез, пәрәүзләр, шуларга чыргалып, уйнап утыра идем инде бөтен дөньяны онытып. Бер юлы 2 мәртәбә шулай кирдем мин форточкадан. 2 мәртәбә мине завклуб тотып алды. 2 мәртәбә инде яхшы гына сыйпап чыгарды, клубтан бушы килмәслек. Шуннан соң инде еллар үтте, минем иң зур апам Фәния апа. Үзенең стипендиясын җыеп 12 сумга чайка дигән гармон алып биргән иде. Минем үземнең гармоным булды. Аны мин авыл буеннан каршы барып 3 километр уйнап кайткан идем. Әйтегез инде менә шул сүзләрегезгә дәлил итеп, бер нәрсә уйнап та күрсәтсәгез? Бик матур булды бу. Бүгенге көндә инде Мидхәт абый сезнең ансамбльдә гармончы булып тора шулай бит. Инде менә бу казанышлар турында сөйләгәндә, сез менә бу экспедицияләргә чыгуны әйтеп киттегез шулай бит. Менә бүгенге көндә безнең борынгы татар җырларын, биюләрен саклаучылар бармы, табылалармы? Менә табылалар, әлбәттә. Менә без соңгы мәртәбә экспедиция булдык Новокуйбышевск дигән шәһәр бит, әйме ул? Шәһәр. Самар өлкәсендә, вот анда безне бик күңелебезне ачып, виш изгәләде. Бабай, исемен оныттым инде, 90 яшьлек Тальянда эздереп уйнады, эздереп. 90 яшьлек бабай. Такмакларда җырлады, җырларда җырлады.
Баралар бар. Һәм инде менә буларны яздырып, сез үзегезнең ансамбльдә кызларга өйрәтәсез. Әйе. Бүгенге көндәге кызлар гына икән, малайлар юк икән. Юк, бер малаебыз бар, Кәрим. Малайны алдыгыз, Әйе. диме? Ага. Кәрим. Һәм беләсезме нәрсәгә игътибар иттем? Кызларыгызның үз киемнәрдә искиткеч матур икән, шулкадәр зур зәвык белән башкарылган. Алар гади генә бер караганда шулай бит. Ә менә бу киемнәр тектүр ничек булды? Менә беләсезме, безгә менә фольклор Самар өлкәсендә фольклор ул юк. Самарда бер фольклор ансамбль, ну менә бар Аккаен, например, мәсәлән дим инде. Камышлар районында. Камышлар районында, әйе. Ну, безнең именно төбенә төшеп инде без киемнәргә дә карата, бөтен җырларда да, уеннарда да биш, менә шулай нитеп бер продукт кебек инде ясыйбыз, әйме? Грамотный, набранный шунда инде. Әйе. Вот, менә костюмнар буенча безнең менә ансамбльне ясагач, балалар ансамблен, ул сиңа проблема кебек килә. Менә ничек киендерергә балаларны. Үзебезнең региональ особенностьлары бар бит, әйме? Ул бит һәрбер ниләрнең, һәрбер татарларның үзләренең киеменең берәр изюминкасы бар, әйе. И менә мин тотындым Казан осталарына язырга, әйтегез, зинахар, нишләргә, ничек тегергә, нинди ниләр. Менә бөтенесе мине ничек әйтим, бурып әйтәләр бар китаплар укытыгыз. Аннан соң вот безнең куанычыбызга карап, без Казанда вот Гөлшатны белән таныштык, Нугайбакова. Вот ул безнең менә бөтен сәдәфенә, тесенә хәтле костюмнарыбызны виш ул курировать итеп бара. Менә нинди күлмәкнең тесе, монда нинди камзолның менә мәсәлән әйме, менә бу даже оборочкасында виш ул тесләрен виш әйтә. Менә бу айсык, например, менә шо. Бу Сездә айсык дип атала иде? Әйе. Вот, ул Казанда да айсык дип атала. Вот, әйе. Без моны изү дип җиртәбез. Ну, сездә казанча, бу менә бу ай кебек, айга башка төрле. охшаган. Искиткеч матур, әйе. Нихәт абый, сезгә бабам гармунчы булган дип әйтәсезме? Ә сез бит әле әниегез дә искиткеч иҗади ханым. Име? Җырлар иҗат итә. Быел 94 булды, Аллага шөкер. Былтыр 94 булды. Быел инде юбилейны үткәрергә җыенабыз, 95 була. Алла бирсә. Әнием карасыз, әнием сәламәт. Былай дип яза бит әлеме, җырлыймы, җырга салган әле ул. Шигырьләр яза инде. Аның менә шуның кайдар шигырьләре, теге уйда бар инде, китап чыгарырга була. Ул бит менә сезгә карап, сезнеңчә бер шигырь язырга может. На ходу. Шуга илһамлана име? Искиткеч, анда кичкергән юк мин. Ул любой положение җырлап, биеп, может, на ходу все. Талант иясин диме? Да, аның менә бер җыры бар иде, интернеттан аны күргәннәрдер инде. Гомернең кадерен бел дигән җыры бар аның. Үзе язган, кийин дә шигырында Үзе башкара дамы? үзе башкара да. 95 яшь була быел. Аллага шөкер, мин бик шат. Исән генә булсын инде, ярыймы? Үзегезнең менә кичкенә генә гармон коллекцияларын алып килгәнсез. Һәм белүебезчә, булар арасында безнең танылган уста баянчыбыз, шулай ук безнең яраткан музыкантыбыз Рөстәм Вәлиевнең да бар икән, сезгә ядкар итеп калдырганмы, бүләк булганмы, ничек килеп иреште ул сезгә? Бу инде Рөстәмнең хатыны Диләрә. Без аны белән инде үз вакытында биеп йөрдек. Ул мен алар белән бик якын дуслар. Рөстәм Вәлиев инде минем братым кебек ул. Безнең белән 35 ел якын дуслар булып яшибез. Бүген дә әле Улар Самар өлкәсеннән бит инде Рөстәм абый. Рөстәм абый подробно Самар өлкәсендә без бергә ансамбльдә таныштык, аның белән ишенардан соң инде ул Әлфия абзалар белән йөргәндә дә мин алар белән күп гастролировать иттем инде. Менә Диләрдән сорап алдым инде. Теге Гармон бит инде уйнарга тиеш. Әйе, Рөстәм мискә мәрхүм әйтә иде. Инструмент должен служить народу ди. Менә миндә нәкъ шуны әйтмәкче булам. Әйе. Шуның өчен Диләргә үтенеп сорап инде, Диләре каршы килмәде. Мен уйна дип миңа бирде, мин аны инде бөтен җирдә уйнарга тырышам шунарда. Потому что сирәк тавышлы үзенә ул үзенә бер төсле тавыш аны.
Мен Рүстәмгә бик зур рәхмәтле. Ул минем якын дустым, братым инде. Укытучым да дип әйтәләр мин аны. Ул мине һәрбер инструментка ничегрәк анарга килергә әле подход белергә кирәк. Ничегрәк бастырга, ничегрәк уйнарга. Әйтеп калдырды сезгә, име? Өйрәтә иде мине да. Ул бер качан рышмады. Ул шулкадәр сабыр кеше бит инде. Рөстәмне беләсез инде, Галиевне. Вот. Аның белән Илһам абый 30 ел эшләде. Илһам абый әйтә иде. Бер Рөстәм минем белән Шул кадәр еллар эшли алды дигән. Менә аның да рухы шаттыр инде, менә бу аның уен коралын яңгырашын ишеткәч шулай бит. Менә инде үзем дә менә бу гармонны баянлалгач, менә да Рөстәм уйнаган бит инде 30 ел уйнаган. Вот беләсезме, менә һәрбер тимәсенә баскач Рәхәт була, җанга рәхәт була, име? Ә сезнең турыда бит Әлмит Хатабый булай дип тә әйтәләр. Төнге 2дә дә уянып, гармон тартып утыра ала дип. Ул без нидә ДКда, при ДК Заря мы занимаемся Самарда. Хатабый гел ул шимаданнарын тоткан, ул репетициядан китә ул шимаданнары белән и обратно. Мин Хатабый ниясен сез эштә калдырмыйсыз, әллә инде ди. Мин бит төнне уянып уйныйм ди. Бар андай больной вопрос бар. Менә төнне уянып китәсең да, тормыш булгач бит төрле хәлләр була бит инде. Теге настроение беткән вакытта кадр нәрсә килеп чыкмаган вакытны алам 2дә эштә уянам, 5-6 кадәр менә 3 сәгать башында да уйнап чыгам. Күңел тынычланып китә аннары, име? Шул кадәр тынычландыра ул. Репертуар турында сүз алып барганда, баймы ул сезнең? Күпме җырлар, күпме биюләр салынган анда? Ну, беренчесеннән әйтәсем килә. Безнең Самара регионы менә симбиоз димин дә, культур чуашлар, руслар бездә бит инде, анда Мордва да тора. Бездә, например, русчалы, татарчалы такмаклар бар, үзенең диалект особенностьлары бар, үзенең характеры. Менә миңа мәсәлән бер кеше әйтәләр, менә Вәсимә, син бит татар кызы, син менә тыйнак булырга тиеш, менә шундый скромный. Ну, дип әйтәләр. Әмма безнең авылда менә андый булмаган. Бездә менә шундый шатка чыгып шатырган шундый хатын-кызлар булган. Сугышыбыз Менә әти, минем 62 яшь, әйме. И ул менә сөйләде безгә, Кисмук бабай булган безнең авылда. Ул 25 ел сугышта булган инде. Безнең авылда менә служивые татары жили, мишәрләр. Алар 25 ел шул үзләренең гомерләрен бирә булганнар сугышка. И аларның хатын-кызлары булган солдаткалар. Алар китә булганнар аларны сугыштан. Алайда менә кызганыч, как бы мәхәббәт дисәң дә булаймы, тормышлары булса да хатын-кызлары алар отшучивались. Менә, например, частушка балда бакчасында мынчасы, кайтмасында үлмәсендә килеп торсын акчасы. Ул бит хатын-кызларга акча килеп булган бит ул сугышта булган ир-атлар өчен. Вот шулай итеп шу инде шутить итеп җырлый булганнар. И менә әйтә шул Кисмук бабай, менә 25 ел сугышта булган, ул издереп биде ди. Издереп. Сугыш менә анда сырыйсың да кайбер халыктан әйме, ничек биделәр. Ул алар әйтәләр, менә кулак тотып. Кулак янында. Бар сугышып үскәннәр инде, шуннан биеп тә киткәннәр. Сугыш чукмарлары бездә баллада Камышлы халык әйтә инде. Сабан туйга килә идек ди, карарга балалар ничек сугышалар Камышлыда. Янында булган дәртлеләр име? Шуңа күрә менә миңа гел сырыйлар, фольклор нигә син Вәсимә менә 28 яшь сиңа нигә син фольклор сырладың? Менә үземнең балыклы халкым әйме бездә 5 урам ничә бер кечкенә генә авыл булып чыган диме? Бер эш кеше калгандыр инде. Ну менә изеп яратам. Менә үзебезнең дәртебез өчен, үзебезнең менә шундый особенность өчен. Беренче дәресне мин күреп торам. Балалар килделәр бит инде, Вәсимә дәресне башлады. Ул балалар татарча белмиләр дә иде. Понимаете, бер сүздә Вәсимә инде менә бу әлегә йөреп как экспедициядан җырлар табып эзләп кайтып инде. Балаларга җиткезергә кирәк бит. Балаларга сөйли, алар татарча да белми иде. Менә бер ел эчендә Вәсимә шуларның телләрен ачып, аны үзе генә беләдер инде, ничек авыр
татарча белмәгән баланы өйрәтәләр син. Англис телен кебек өйрәнәбез бит. Ансамбльда кызларга, егетләргә нинди кыйммәтләр җиткерергә тырышасыз? Менә нинди таләпләр куясыз үзегез алдыгызга? Күпме сүз әйтсәң дә булаймы, менә балалар өчен тырышырга дип әйме. Менә минем нинди фикерем ул буенча иң мөһиме, менә ул балалар 10 елдан соң китә дә әйме. Аның үзенең тормышы, может, гаиләсен үзенекен караймы. Кемнең ничек ул һәрберсе үзенең гомерен сайлый булачак. Ләкин аның башында берәр менә әзгене бер капле гына нравственность, например, духовность әйме киреп калса, ул балага менә историялар, теге фольклор экспедициялары буенча, җырлар буенча, костюм күрү буенча, менә үзем безнең фикерләр буенча Митхат абый белән әйме, аларга без бит сөйлибез, аларга бер капле гына менә берәр Әз генә булса Киреп да калса. бакчасына калса, керсә. әйе, менә ул иң зур бәхет безгә булачак. Без аны белмәсбез дә, кем белгән. Может, безгә килеп әйтерләр, белмибез ансын. Ну менә әз генә яктылык кешенең гомеренә балага, тем более ачык күңелле, гынаксыз аларга биреп калсак, Алла теләсә. Менә шулсы иң мөһиме. Бу инде үзебезнең менә бу фольклор белән балаларга өйрәтүе, үзебезнең минем фикерем буенча, үзебезнең телне саклап калырга, үзебезнең культурабызны Әйе. без бирмәсәк кем бирә? Безгә биргәннәр бит инде кайчандыр кемнәрдер. Без дә биреп калырга тиеш балаларыбызга. Онытылмасын иде үзебезнең татар телебез. Мин үзем бәхетле татар булып туганыма. Мин аны бер җирдә дә яшермим. Бик мин бәхетле татар. Үзебезнең балаларга да шул культураны биреп калдырсак, ул дәвам итсен иде. Шул кыйммәтләрне биреп калдырырга тырышасыз инде. Әлбәттә, без бит әле Татарстанда да түгел. Теге Самар өлкәсендә анда төрле милләтләр, урыс халкы бит инде күбесенчә анда. Шулар арасында үзебезнең телне саклап калыр өчен без бит инде тырышабыз, ничек тә тырышабыз. Менә бу 7 гармонны мин истерә бирим вә сине клеп постоянно миннән калдырын чемоданнарыңны ди. Вот. Шуның өчен Самар өлкәсендә безнең татар милләте сагында торучы кешеләр дип әйтеп була инде сезне Әйе. алай булгачлай бит. Әйе. Үзебезнең бигрәк матур үзебезнең телебез, безнең культура Bilmiyorum, bütün milletlerine karaganda in kulturu, bizim kilerimiz, mınlarımız, birek bitti, milizmalarımız, jırlarımız birek matör. Әйдәгез әле тапшыруыбызның ахырында сыздырып җибәрик, Митхат абый. Ул кин белмәгән гармонист миңа каршы инде ул гармонист дип тә саный алмыйм. Ул ки бит инде маңны бит. Бүгенге шулар, без сезнең белән саубуллашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.